Туган тел билимләребезнең төп нигезе булырга тиеш, дип әйтте рус шагыйре, әдәби тәнкыйтьче һәм тарихчы Петр Вяземский. Исәнмесез, сезнең белән билим дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Инде берничә көннән яңа уку елы башлана һәм бүген без мәгариф һәм милли сәясәт өлкәсе алдында торган төп бурычлар турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Яшьләр белән эшләү, патриотик тәрбия һәм яңа дәрес. Традицион август киңәшмәсендә мәгариф өлкәсенең нинди өстенлекләре билгеләнде. Татар телендә тәрбияләү һәм укыту. Татарстанда бу эшнең иң яхшы тәҗрибәләре кайда башкарыла, кайда туган телне өйрәнү өчен мәгариф оешмалары гел дә юк. Укуның беренче көннәре турында истәлекләр. Татарстан президенты мәктәптә ничек укыган? Татарстан мәктәпләрендә Татарстан дәүләт теле, татар теле дигән фән барлыкка киләчәк. Туган телләр һәм әдәбиятны өйрәнү федераль реестрга кертелгән программалар буенча оештырылачак. Республикада татар теле һәм әдәбияты буенча яңа дәреслекләрне эшләү дәвам итә. Укытучыга ярдәм итеп, һәр сыйныф өчен татар теле һәм әдәбияты буенча тестлар системасы эшләнде. Татарча онлайн мәктәп электрон ресурсы җитештерелде. Бу хакта Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Галиуллин мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең республика август киңәшмәсендә хәбәр итте. Тагын бер төп бурычны Татарстан президенты билгеләде. Аның фикеренчә, балалар һәм яшьләр белән эшләү мөһим. Үсеп килүче буынга патриотизм һәм гражданлык хисе тәрбияләүгә җитди игътибар бирергә кирәк, дип саный Рөстәм Миңнеханов. Утырыш Яшел Үзән муниципаль районында урнашкан Михаил Ломоносов исемендәге 18-нче номерлы күп профильле лицейда узды. Бу уку елында мәгариф өлкәсендә нинди юнәлешләр булачак? Безнең киләсе репортажда. Август киңәшмәсе елдагыча урамда оештырылган күргәзмәдән башланып китте. Монда мәктәпләрдә җитештерелгән продукциялар урын алган. Рөстәм Миңнеханов аларның барысы белән дә җентекләп таныша. Соңра киңәшмә башланганчы Татарстан президенты мәктәпкә җыенырга ярдәм ит традицион акциясендә катнашты. Быел республикада беренче сыйныфка 55 000 бала барачак. Рөстәм Миңнеханов акциядә кушылучыларның һәрберсенә рәхмәт сүзләре җиткерде. Помоги собраться в школу, это вот та акция, которая очень нужна. И я очень рад, что вот в этом году в первый класс в республике пойдут 55 000 детей. И, конечно же, не все родители способны достойно подготовить ребенка. И вот эта акция, она очень нужна и очень важна. Я хотел поблагодарить всех наших коллег, которые спонсируют, помогают, глав наших муниципалитетов, вот обращают на это внимание, это очень благородно. Рөстәм Миңнеханов билгеләп узуынча, мәгариф, демография, фән, ил күләм проектларын гамәлгә ашыру кысаларында республика мәгариф инфраструктурасын сизелерлек яхшырту мөмкинлегенә ия. 2019 елдан бу максатларга 40 миллиард сумнан артык акча юнәлдерелгән, шуларның 10,5 миллиард сумы Татарстан Республикасы бюджеты акчалары. Агымдагы елда әлеге ил күләм проектларын гамәлгә ашыру өчен якынча 9,5 миллиард сум финанслау каралган. Шул исәптән 2,1 миллиард сумы республика бюджеты акчалары. Развитие высоких нравственных качеств, любви и, самое главное, уважение к родине, быть патриотом своей родины. Здесь все ведомства должны сообща сделать все для того, чтобы создать среду для наших детей. Значит, задача перед, прежде всего, Министерством образования и науки, Министерством культуры, Министерством спорта обеспечить все условия для развития движения на базе вашей инфраструктуры. Киңәшмәдә Россия Федерациясе мәгариф министры урынбасары Татьяна Васильева катнашты. Ул республиканың мәгариф һәм фән өлкәсе хезмәткәрләре адресына Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцовтан сәламләү хатын җиткерде. Для педагогического сообщества так уж традиционно августовский педагогический совет. Август киңәшмәсе ул яңа уку елы башлануы дигән сүз. Без җәйге кампаниягә нәтиҗәләр ясыйбыз, бер елга планнар корабыз. Бик тиздән мәктәпләр укучыларны үзендә кабул итәчәк. Белем алу системасы яңа уку елына тулысынча әзер. Бу 1500 мәктәп дигән сүз.
Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин 1 сентябрьдән көтелә торган яңалыкларны атады. Мәгариф системасы алдында мөһим бурычлар тора. Иң мөһиме гражданинны һәм үз илең белән республиканың патриотын тәрбияләү. Бу уңайдан 1 сентябрьдән безне бөтен ил күләмендә берничә яңалык көтә дип белдерде ул. Министр билгеләп үткәнчә, яңа уку елында флагларны күтәрү һәм дәүләт гимннарын үтәү тантаналары, Россиянең дәүләт символларын өйрәнү буенча дәресләр узачак. 2022 елның 1 сентябрьннән республика мәктәпләренең уку планнарында әти-әниләрнең сайлап алуы нигезендә Татарстан Республикасы дәүләт теле татар теле предметы кертеләчәк. Бу хакта республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин шулай ук Яшел Үзәндә үткән республика август киңәшмәсендә әйтте. Татар телен дәүләт теле һәм туган тел буларак укыту агымдагы елда федераль реестрга кертелгән үрнәк белем бирү һәм эш программалары буенча оештырылачак дип билгеләп узды ул. Татарстан на протяжении многих лет выступает одним из... Татарстан күп еллар дәвамында белем бирү системасында технологик мәгълүмати үрнәкләрне иң актив кертүче төбәкләрнең берсе. Цифрлаштыру елда моңа искәрмә булмады. Барлык мәктәпләргә Wi-Fi һәм видео күзәтү җайланмалары урнаштырылачак. 2022 елда укытучылар өчен 12 000 дәнә ноутбуклар сатып алынды. Рөстәм Нургали улы, сезгә бу уңайдан зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әлеге эш алга таба да дәвамлы булсын иде. Sonra Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мәгариф һәм фән өлкәсе хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе кысаларында бердәм дәүләт имтиханында 2 фән буенча 100 балл җыйган мәктәп тәмамлаучылар белән Ломоносов исемендәге 18-нче күп юнәлешле лицейда очрашты. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин билгеләп үткәнчә, бирдә 2 фәннән бердәм дәүләт имтиханы буенча 100 балл җыйган 14 чыгарылыш сыйныф укучысы җыелган. Бу сезнең әти-әниләрегез, укучыларыгыз, остазларыгыз хезмәте, диде министр. 10 ел дәвамында сез республикабызны Россия дәрәҗәсендә алга этәреп шундый нәтиҗә күрсәттегез дип белдерде ул. Киләчәктә мондый укучылар санын арттыру максаты куела. Узган уку елында Татарстанда балаларны татар телендә укыту һәм тәрбияләү күрсәткече 50% тәшкил иткән. Туган телдә укыту исә 24%. Шул ук вакытта мәктәпләрдә татар теле укытучылары туган тел язмышында зур роль уйный. Алардан башка аның киләчәген күз алдына китерү кыен. Республикада яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү буенча комиссия рәисе Мурат Әхмәтов шундый фикер белән уртаклашты. Милли мәгарифнең киләчәге турында Руслан Хөснетдинов. Татарстан Республикасында милли мәгарифне үстерү темасына педагогик хезмәткәрләрнең һәм идарә кадрларының республика форумына татар телендә белем бирүче гомуми белем бирү оешмалары директорлары, татар телен укыту буенча тәрбиячеләр, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының район методик берләшмәләре җитәкчеләре чакырылган иде. Аларның һәммәсендә иң беренчеләрдән булып Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Мурат Әхмәтов сәламлады. Зур вакыйга, белем дөньясы, тормышка өйрәнү, үзара аралашу, иҗади эзләнү һәм инде менә бигрәк тә татар теле укытучылары бүгенге безнең бу аудитория вәкилләре сездән башка телебез язмышын мин һич күз алдына китерә алмыйм. Күптән түгел менә безнең мәгариф министрлыгы бик зур җыен үткәргән иде татар теле укытучыларының съездын. Ул искиткеч зур эчтәлек белән һәм министрыбызның бик көчле аналитик һәм мөрәҗәгатьле чыгышы белән үткән иде ул съезд. Һәм менә бүген без сезнең белән президентыбызның шул съезддан соңгы күрсәтмәсе нигезендә алар белән тагы бер очрашып, тагы бер уртага салып сөйләшеп, яңа бурычлар белән аңлашырга дигән шундый президентыбызның күрсәтмәсе булган иде. Безнең очрашу бүген менә шуның белән бәйле. Форум барышында туган телдә укытуны оештыру һәм татар телен укыту, тел мөхитен булдыру, татар телен, мәдәниятын, үз халкының гореф-гадәтләрен өйрәнүгә мотивацияны арттыру өчен санлы белем бирү ресурсларыннан файдалану мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Баштан да катнашучылар өчен күргәзмәләр, мастер-класслар, методик мәйданчыклар оештырылган иде. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе, Мәгарифне үстерү институты, Казан Федераль университеты фәнни хезмәткәрләре, тәҗрибәле укытучылар чыгыш ясады.
Forumda uyanırlıq məsələlərə ayrım toxtaldılar. Hedik tatar tilindən tüp dövlət imtihanı tapşırışlar bulmağan rayonlarına ayrım atadılar. Bu Apas, Bua, Yuğarıslan, Alabuğa, Kamı, Tamağı, Mindilevsk, Tətiş rayonları. Əmnə Minzələ, Şista, Yutazı, Nurlat rayonlarında da tatar tilindən imtihan tapşırışlar sanı az bulub qala. Aldınqılar rətində Quqmara, Balta, Şüprəli, Elki rayonları. Şu anda tatar tili həm ədəbiyyatından imtihan tapşırığa qızıqsınını arttırı üçün tırışırğa şaqti turu kiləşək. Ruhi ihtiyacının tağında sürüle varğanı seziləmi soң deyip sırağaş yok. Nindedir bir türlü tegizlikte deyip cevap verdiler. Şimdi bir ne kadar canıma жылы kirdi. Lakin Respublikamızdağı ol bizge kelgan qog'ozdagi sonlardan ko'ringan chegina de Respublikamızdağı tatar balalarının 4'ten birigina bizim tuğan tilinde bilim ala. Her bir mektepte tiyişince iş uyuşturulsaydı, bizning maktablardagi bugungi kunda dersler sonu 2 saat tatar tili kim deganda ham edebiyatı o'qituluv bu bizning üstü. Ham men bu zalda o'tiruvchi har bir kishining bu qarar etib qabul etishini so'rar edim. Ham o'rinlarda dürüst ish planlari uyushtirilib, tatar tili ham edebiyatı derslerining yuqori darajada o'qituluvini so'rar edim. Hurmatli muallimlar, kanun negizinde bilim berу programmasi maktab tarafından müstakil ishlanadi. Tuğan televizyon okuduğu için barlıq şartlar tudurulgan. Kirisinçe, örnek məğarif uyuşmalar жетекçiləri forumda шығış yasau mümkünlüğü de tudurulgan idi. Etik Qazanın 112. Bağlar Bağçası olmandan 8 yıl ilk açılgan idi. Hazır biriga 65 sabı yeri 14 tərbiyəçi işley. Bağlar Bağçasında tatar tili bilen birgə rus tilində komil irətələr. Konkursdan jеңip alған 500 000 so'mlik grant hazır hər kim üçün яңа mümkünlüklər açqan. Yıldagıça үтә торган forum bu bizning. Bu балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә бик тә кирәк киңәшмә forum дип әйтер идем. Мин бу оештыруны, бу forumны ни өчен дип әйткәндә, монда без бик күп кенә мәгълүмат алабыз үзебез өчен. Министрыбызның чыгышларын тыңлыйбыз, башка вәкилләрнең чыгышларын тыңлыйбыз, аларның эш урыннарындагы яңалыклар белән танышабыз. Forum dürüst iş planları uyuşturulup tatar tili hem edebiyatı derslerinin yukarı derecede okutulurga tiyiş degan maksat bilen tügellendi. Rüstem Minnixanov məktəbdə birinci günlərin isgə düşürdü. Bu haqda xizmətdaşım Niyaz Rahmanның avtor səhifəsindən bilirsiniz. Onun qızıqlı tənəffüs rubrikasında bolacaq həm məğarib dünyasından unikal yangalıqlar. İsənmisiz? Bu qızıqlı tənəffüs səhifəsi həm Niyaz Rahman. Məktəbə baruğa sanallı günlər qalıb bara. Birovlar birinchi tapqir bo'qsha ham sheshak tutib, jiyonsa ikkinchilar uchun bu so'nggi o'quv yili. Akim o'zining nechik birinchi sinfga borgani xatirli ekan. Menga qolsa bu kunni unutirga mumkin tugul. Bu mangiga xatirga kirib qola turgan voqea. Hatto Tatariston prezidenti da bu kunni bu atnada esine tushirib oldi. Rüstem Minnixanov nechik birinchi tapqir maktabga borganini bilasangiz kelsa, oldagi yozmani qarag'iz. У меня не было ни сумки, ничего. Но у моего старшего брата была сумка старая, ну, она нормальная была. Я вот пошел с этим портфелем. O'quv yili bilan birga o'qituvchilar da jingsizlanib ishga tutuna. O'z xizmatini tog'anda yaxshi boshqaruv uchun targ'ishda yo'q tugul. Chunki ilk ko'lam yil o'qituvchisi baygisi start ola. Biz esa Tatariston vakili Ilsur Jihanshin uchun jon otarmiz. Konkursning finali 5 oktyabrda Moskvada o'zashaq. O'ngishlar Ilsur Rustamovich. Сейчас я стою здесь и надеюсь продолжить свой путь вместе с вами. Меня зовут Ильсур Рустамович, и давайте начинать наш урок. Bu atnaga mana shular edi. Uchrashirmiz. Sog' bo'linglar. Sotsial şilterlerdəgi akkauntlarımızga yazılığız, qızıqlı məlumat bilan ortaqlaşığız. O'qituvchi o'z ishini qoynar g'oshiq bo'lgan artist, rəssam bo'larga tiyиш deb aytdi rus yozuvchisi tabib Anton Pavlovich Chekhov. O'quvchilarimizga yangi o'quv yilini yengil ham qiziqli etib boshlab jibaraga tilaymiz. Barig'izga da o'ngishlar. Sog' bo'linglar.